Bizning ömrimiz yollar bilan bayli. Olar oşila bitlana, indi tuqtata, kütä küttire, gozaplı dali. Eng muhimi yol qoya bolsa da olib bara. Olardan biz ayrılgısız. Turmushning da yolu bar bit. Seyahat bilan bayli shoqirimlar bizni millatdoshlarimiz bilan uchrashuvga ketira. Shunga da olar bizga bek qadirli. Her tübek uzunca matur alıştırgısız. Kişilerine kilsek bir girekte. Jir kuyundan urgılıp şıkkan şişmedey saflık, tau büyüklüğünden gururluk, kinliklerden kungel halatın oladır halkın. Biz Başkırtistan'nın Tuymazı rayonunda. Her jirlik uzunun halkı bilen boy. Tuğan jiri balasın tanıta, ondan onun bile gururlana. Yolubuz Tuymazı rayonunun Tümenek dip isimlengen Tatar aulana. Tarih bitleri bile aktarıp parağında biz hani başta niye Tümenek deyip ataldım ikendi bilmiydik. Kimdir Tigenek'ten alınganı filip ırganı, kimdir şunday yılğa bulgan iken, şunday tau bulgan iken, kimdir ütken şunday neydi. Oğul Tümenek isimli kişinin isimi iken. Bizim tiredeki jirlerini, şuşularının nesili barsıza salgan. Hemen de ol birinci tapır Tümenek babay 1692 yılda jir bile şalmalı degen ağılığa jir verirler. Mana şuşundan indi faraz etülerine korağanda indi 1692 yılda Tümenek bılgan şundan indi minzeli aklarına kişiler kile başlayar bu yakka indi bizden ağıl şundan indi o üsüp gite indi. Tarih bitlerine korağanda ol indi her vakitte bunda Tatarlar yaşagan. Tatarlar, tipterler. Мия қалса, ауылын яратмаған кіші жоқтар. Мына ауыл ол ауыл. Біздің кіндігінде, кіндік қаны шунда түгілген. Біздің балашақ шунда өткен. Шуның орамлары білен жүргенбіз, хавасын солағанбыз. Тен толы ауыл рухы. Ауыл, ауыл кіші дәнде. Менің бірінші шыққан кітабымда сенікі бітпіз, Түменек кейім деп аталды. Туған жеріңді ярату, аңа мәтхия жырлай алу һәр кімге де берілмей. Әбетондай кішілер өзләрін оямай, кішілерін жәлләмей, күн демей, түн демей, ауылларына әз генә булса да файда китерергә ашкына. Юк, исемен мәңгеләштерергә омтылыш түгел бу. Фәкать күңел кушуы буенча гына эшләнә торган гамәл. Андый кішілергә шул ауылда яшәүче бер ак әбинең килеп аркадан сөюе дә җитә. Бәхетле мизгел. Башкортстан Республикасының Туймазы районында урнашкан Түмәнәк авылының 300 елдан артык тарихы бар. Милләттәшләребез ғұрыф-ғәдәтләрен, ана телен, бик матур йолаларын саклап яши. Аларны онытырга менә шул ак әбиләре бирми Ирак ураларына якын итеп безнең бәйрәмебезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Менә үзем салган икмәкне сезгә күчтәнәч итеп бирәм, кабул итеп алыгыз. Татар халкыбызның милли ашы чәк-чәктән авыз итегез. Бөтен төр йолалар белән авылыбыз халкын сөендереп яшибез. Бездә нинди генә йолалар үткәрмибез. Казымалары, киш утырулар, кишке уеннар, бик күп бик күп авыллагылар менә шушы фольклор төркемебез белән без шушыларны оештырып, балаларга халкыбызга күрсәтеп, мәдәният йортында 10 ел безнең быел эшләгәнбез. Ауылға келіп түшуге инде көп йыллар дәвамында уза торған саумысыз ауылдашлар бәйрәме безне үзенең матур иермәсенә урап алып кирип китте. Бу көнне туған җирләреннән чыгып киткән балалары нигезләренә кайтып башыя. Аны искә ала, хөрмәтле. Бу вакыйгага һәр урам үзенчә әзерләнә. Табын җыя, уңганлыгын күрсәтә, кунаклар каршы ала икән. Без әлеге матур чара ярдәмендә Түмәнәк авылы белән танышырга булдык. Аллаһу санаһы. Җәмгәлиде балам дөрәҗәтәм бу кыстына хәрәсәләр. Безнең авылда туып үскән
кишилер жаракка кеткендер суларны биз каршалабыз, мына конак итебиз. Эби бабайлар пишерген икмеклер, тегмеклер, кыймаклар, бәлиш, вак бәлишләр шундый безнең әниләр, әбиләр пишерәп торган шундый ризыклар белән каршаларга тырышабыз. Исләренә төшерсеңдер. Өстәлләр сыгылып тора. Билгеле без бу якларга хас милли ризыкларны игътибарсыз калдырмадык. Шуларның берсе ит бәлеше. Төмәнәктә яшәүче милләттәшләребез аны безгә ничек әзерләгәннәрен дә сөйләде. Бәйрәм уңайыннан җырлап та алдык әле. Бәлеш пешерүче белергә тиеш. Ун әзер булырга тиеш. Ун, май, тоз, йомырка, су салабыз. Тышынамыз. Ишенә ит, күп кенә майлы ит кирәк. Бәрәңге, тоз, борыч салдык. Татар ризыгы киң таралган. Элек-электән әби-бабайлардан калган безнең бу гореф-гадәт. Бәлеш пешерү иң беренче безнең аш, тукма чашы, аннан бәлеш бара бездә. Сыер ите, каз ите, үрдәк. Ни өчен казда үрдәк тә салына? Майлы булсын, тәмле булсын. Яннарыңа барыр идем кыш булып сайрап кына. Эх, толла, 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 ике беләгем. Нигә яла, нигә яна икән мин неме йөрәк. Бу көнне авыл бик күп кунаклар кабул итте. Алар арасында хәтта Австралия, Кытайда гомер итүчеләр дә бар иде. Авылның 320 еллыгы, менә бик-бик матур авыл. Бик яраттым. Матур халкы, матур табигаты, тырыш тинак ул кызлары. Менә шул сәбәптән дә бул авыл менә 320 елга хәтле бик нык яшәп килә. Без инде үзебезнең туган әти-бабаларыбызның туган җирләренә килеп бик шатландык. Безгә бик охшады. Без инде тел, мәдәният, гырпа-гадәтләрне өйрәнүгә килдек. Төрле ашамлыкларны ашадык. Төрле әби-бабайлар белән күрештек. Безгә бик охшады, бик яратты инде. Татар халкы барлык милләткә охшаш улы халык. Кайда барса да булдырып яшәр. Мәсәлән, безнең Кытайда да özimiz аз гына булсак та тоз охшаш, тәме татый. Бер казан суга салсаңыз да тәме татып тора. Менә безнең кошы улы татар милләтнең гыҗыда кайтып яшаганны көрергә килдек. Менә олар әйбәт яшәп яткан икән. 320 елдан бері өзіні өзі әйбәт күтіп, барлық елінің қолына қарамай, өздерінің ауылына барған сайын яқшат болдырып келе жатыпты. Шоған қатты қуандық. Міне, яшасын біздің татар милләті. Давамлық тырышсын, давамлық аула болсын. Ауыл бәйрәм итә. Аны саклау, үстерүдә зур өлешен керткән хезмәтчәннәре аксакаллары белән аралаштык без. Миңсылу апа Шәйдуллинага 96 яш. Ул үзенең гасыр диярлек гомерендә бер генә дә төмәнәген ташлап чыгып китмәгән. Авыр үзгәрешләр, болгавыр чырларны да үз җилкәсендә татыган хөрмәтле кеше. Ак әби. Авыллар шаккатарлык әйбәт, без аны күрмәгән бит. Әле яшәдек. Хәзер тагалесезгә тазалык берсен дә гомер итәргә син. Алдан тауып карап булганбыз. Менә шушы рәхәтне яңа гына күрәбез әле. Ошы хатирәләренә карамастан шаян сүзләрендә кыстырып сөйли Миңсулу әби. Бу якның үзенчәлеге ахыры бу. Ә менә Рәхимә апа үзен табигат баласы ди. Урманнардан башка яшәешен күз алдына да китермей ул. Урманы әйбәт, җимешләре әйбәт. Мин урманга йөрим, җимешләр җыям. Кайтып та кермей безнең Рәхимә апа. Рәхимә апа шулай ук авылын яратып яшәүче бик көчле рухлы кеше. Ә менә авылыңа нәрсәгә яратасың? Авылымамы? Әйе. Матурлыгына яратам. Кешеләре әйбәт. Вәт. Шушы авылда туып үстем. Бер кая бармадым. Бүз эшләдем. Эшләмәгән шун калмады минем. Туып та карадым, шибей дә карадым. Шу көннәрдә эшләдем, кызым. Шуннан ни? Анан турып кайбердиләр. 4 ел анда йөрүп кайттык. Кайттым турып чыгарып. Ленинградка авылыста. Бу борынгы авылның үткәне, бүгенгесе, гомумән аңа нигез салучы хакында менә әлеге китаптан белергә мөмкин. Төмәнәк картның авылын нигезләгән Төмәнәк картның беренче тапкыр документларда истә алынуы 1692 елга карый беренче документ. Төмәнәк картның бабасы
ырыс карт, ул хәзерге бу яклардагы җирләр Татарстанның Ютазы, Баулы һәм Илше Аздакай районына кергән җирләрне биләп торган бик зур җирләрне. Менә инде кала-кала Төмәнәк картка шушы бу Төмәнәк җирләре күршедәге Агыртамак Янәшә авыллар. Һәм аның бик кызык әйбере бар. Без монда кайбер документларны кушымта итеп үзгәртмичә кирдек. Алар Төмәнәк тарихына гына түгел, әйтик менә монда ерак түгел Сәрдек авылы бар. Шушы документлар теге туп-туры Татарстанның Кукмара районындагы Олы Сәрдек авылына барып таша, Байлангар авылына барып таша. Аларның бу якка күчеп килүенә 400 ел. Һәм менә авыл бу китапны эшләгән вакытта Төмәнәк халкы белән аралашканда мин шунысына игътибар иттем, аларның сөйләшү, ниндидер йолалары, төс кыяфәт тә шушы Кукмара районындагы ниләр белән тәңгәл. Ул бер гаҗәп әйбер булды, чөнки 400 ел вакыт үтүгә карамастан татарның шул килеш саклануы бу безнең бик борынгы милләт, күптән ныгыган милләт икәнне, теге оешып кына килә торган милләт түгел, ә бик күптәнге милләт икәнебезне исбатлый. Безнең зур галимнәребез Марсел Әхмәтҗанов, Дамир Исхаковларына үзләренең фикерен әйттеләр чын күңелдән. Ишат Хәлиуллин менә безнең шулай энциклопедиясында шәүҗәк итебез, мөхәррирләрнең берсе булды ул шул мәгънәсендә. Алар үзләренең тырышлыгын күрсәттеләр, шул китап аша менә шагылдырдылар бу авылның нин шын йөзен шул мәгънәсендә. Бу авыл татарның йөзе кашы кебек үзенә күрә. Алар горурлыклар югалтмаганнары. Гасырлар буе рухын саклый халкын. Кайсы төбәккә барып чыкмыйк, туып үскән җирләрен кадерләп яшәүче милләттәшләребезгә куанабыз. Халык кыбыз авылыбызны бик тык ярата. Авылда эшләүче бик күп. Авылыбыз матур. Карадыгызмы? Бөтен җирбез матур. Үзебез матур, авылыбыз матур, бөтен җирбез матур. Фәнир матур, рәхмәт. Җырласын, эшләсен, ярдәм итсен, әбиләр яшәсеннәр, яшьләр авылда калсын. Һәр нәрсә тормышның башы Шишмәдән башлана. Һәр кешенең йөрәге Шишмәдә чиста булса, саф булса, кеше бәхетле була, матур яшәй. Төмәнәк табигатьнең бик матур җиренә урнашкан. Таулары, урманнары, саф чишмәләре, күлләре. Чишмә дигәннән авылның һәр урамының үзене кешелтерей. Халык аны карый, цикләндерә. Берсеннән берсе матур, күңелгә ятышлы атамалар бирә. Мәсәлән, Инәкиләр чишмәсе. Бездә инде Инәкиләр диләр. Инәки дип әйтәләр безнең якларда. Әни дә түгел, Инәки. Шушы Инәкиләр чишмәсе менә торгызып, шунда һәрбер әнигә багышлап үзе балалары агач утыртып, шушындый чишмә эшләдек. Безнең Төмәнәк җиде чишмә бар. Шушы җиде чишмә авылыбызның төрле урамнарына карап, һәрберсе үз чишмә дә безнең әниләребез кендекләрне җуганнар безнең. Әбиләребез инде бу бик борынгы вакыттан ук килгән инде. Шушында үстек, шушындан җиләк җыеп, шушы Шия тауларына менеп, Шияле тауларга менеп, ул вакытта бу агачлар юк иде. Менә без Актау булса инде, Олык урманы шуларда без инде җиләк җыеп үскән җирләр. Бу чишмәләрнең онтырлык түгел, суы инде шул кадәр тәмле. Бу авылның үзгәлеге монда бик тырыш халык яши. Бу инде элеккеге төрле якларга чыгып китә торган юл уртасындагы авыл, моннан бик күп караваннар, бик күп сәүдәгәрләр үткән инде 320 ел эчендә. Кемнәр генә килеп, кемнәр генә китмәгән бит инде. Менә шушы авыл тоташтырып торган Татарстанны, Башкортстанны, Арынбор облысын менә шушы үзәге дип әйтергә кирәк. Менә инде хәзер бүгенге көнгә килгәч инде шундый сакланып калган хезмәт сөйләшенлеге дә, тырышлыгы да бу авылның кешеләре дә бик әйбәт ягымлылар. Бәхеттенең кунагы бер көндә диләр бит инде, менә барысы да җыелып беттеләр. Тулы табында матур итеп бәйрәм үткәрәбез. Авылның һәр урамында аның уңган халкының йөзен чагылдырган күргәзмәләр эшләнгән. Бу могҗизага тиң. Могҗизаларның иң беренчесе аның халкы, эшчән халкы, талантлы халкы. Икенчесе аның табигате. Искитмәле матур табигат. Аның чишмәләре, 17 чишмәсе бар. Урманнары 20 гектар булган урманнары бар. Урманнары булгач аның балы бар. Аның атлары бар, кымызы бар һәм дә гибны бар. Төмәнәкәем, туган җиркәем,
бик сағындым сені нишләйім. Ауылда 300-ден артык 320 хужалык бар. Һәм инде 1080 кеше яши. 250-ден артык гориза ята җир аларга һәм шунча шатлыклы аның йортсыннан күбрәге төменәктәге яшьләр. Семья курган яшьләр, һәм инде йортлар салынгач, балалар тугачтан мәктәбебез яшәячәк, авылыбыз яшәячәк. Мәктәп дигәннән җәйге яллар булуына карамастан, аның ишек алды гүр килеп тора иде. Бүген монда балалар сабантуе уза икән. Без исә мәктәпнең эшчәнлеге белән якынрак танышырга булдык. Мәктәптә бүгенге көнне 19 укытучы эшли. Укытучылар күбрәге үзе безнең укучылар, югары уку йортларын бетереп, бүгенге көнне туган мәктәпләрендә эшләп яталар. Балаларны инде без бүгенге көнне үзебезнең туган тел рухында тәрбиялибез. Мәктәптә татар теле укытыла, татар теле укытучысы Гөлчәчәк Абдулловна. Аның укыткан укучылары олимпиадаларда катнашалар, призлы урыннар алалар. Һәм дә район күләмендә, мәктәп күләмендә бер генә чара да безнең укучыларсыз үтми. Түмәнәгем, синең кочагыңда бала кебек рәхәт күрәмен. Сиңа гына бөтен шигъри юллар, сиңа ашык йөрәк түрләрем. Бу минем иң яраткан укытучым, татар теле укытучысы, татар теле һәм әдәбият укытучысы. Гөлчәчәк апага рәхмәт, ул минем теге шигъриләремне җыеп, гәзитләргә бастырырга ярдәм итте. Зур рәхмәт. Икенче ним булды ул, иң якын кешем Гөлчәчәк апаның. Сәләтле балаларыбыз бик күп. Сәләтле балалар белән эшлибез, сәләтле балаларның сәләтен күреп үстерергә тырышабыз. Аларга һәр вакыт юл ашарга тырышабыз. Шушы сәләтле балаларның күрә белүчеләр арасында без укытучыларына түгел, бик күп авыл зашларыбыз да бар. Безнең мәктәбебездә Фәнир Галимов һәм Мәсүм Галямов исемендәге премия бар. Мен шушы авылда туып, үсеп, шушы мәктәпнең 7 классын бетереп, Туймазы мәктәбенең 1-нче мәктәбен дә бетердем. Хәзерге вакытта Сибай каласында яшибез. 6 ел элек шушы үземнең туган мәктәпнең алдынгы укучылары өчен 3 стипендия булдырдым. 500 сум ай саен аларга стипендия түлиләр. Авылның киләчәге анда туып үскән затлы ул кызларының игътибарына мохтаҗ дисәк, ялгыш булмас. Әтмәнәкнең кайгыртучан балалары бар. Алар шишмәләрне дә ныгыта, юллар салдыра, авыл халкын эш белән тәэмин итә. Яш буынны да читтә калдырмый. Мен инде беренче ел кайтып йөрәм сабантуйларга чакыру буенча. 2 ел элек шушы үзебезнең урамдагы шишмәне ясадык. Шул шишмә белән безне бик күп әйберләр бәйли. Шул шишмәне төзекләндергәч, күңелгә шундый җылы рәхәт булып калды. Кемнәр хаҗга бара, акча сы булгачын. Без шул булган акчаны хаҗга бармайчы, хаҗ кылдык шул шишмәне ясап. Түмәнәктә мәктәп алдында тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәл дә ачылды. Бу дәһшәтле көннәрне онытырга беркемнең дә хакы юк. Җиңү өчен тылда халкыбыз зур батырлыклар күрсәтте. Фронтны икмәк, кием салган белән тәэмин итеп, өлкәннәр, хатын-кызлар, бала-чагалар бар кешеләрен жәлләм чатырыштылар. Киләчәк матур булсын өчен аның узганын онытмау зарур шул. Алтын микән, көмеш микән, кальян, гармун телләре. Бөрелендә чәч катмады, яшьлегемнең гөлләре. Ничек яшәсәң дә гомер уза. Матур гамәл кылу да бер мизгел. Ә менә күңел өчен ул аерым шифа. Җәйнең иң матур чәчәкләргә күмелгән җылы вакыты. Озак карак сузасы иде. Ә менә Галимовларның өендә һәр вакыт җәй.
Балекинен ошушу кулушларын уяратып өстүм. Мен ошол мектептен ок түшүргө уяратадым. Шудан бейлемге уяратып, ошон тигүүгө уяратып. Шешке инде хатын-кыз уярата бетти. Мен бүтүн шешкенди уяратам. Гүл, шешкелер. Суу болса, окушлар, анда урдаклар мы, козлар мы барга тийиш инде. Агач болса, анда бренди куш деп окушума. Өзүмдүн көңүл үчүн жасайм. Менин ишлерим кимгедир бахыт китирет экен, шын көңүлден ошо экен шул иш, мен бахытлы. Шешекләр шылганышыннан күшкә айырылып, кабат саумасыз ауылдашлар дип аталган бәйрәмгә кушылдык. Гөлләр кебек матур итеп яшәүче милләттәшләребез белән очрашуларыбыз дәвам итә. Нык яратам, нык матур авыл, без кешеләр мендә әйбәт. Мин бу эшләрне табигатькә мәккүбән киткәнлектән эшләемдер күрәсең. Ағашлар ясарға әйтем, шешкелер, олар меңа недедір жан рәхәтлігі берелер, ел еттірделер, мәхәбәт ұята табиғатке. Шулар күш бередір көресін. Бейремді ауылның барлық ұңғанларының қызмет жемішлерін көрірге мүмкенеді. Башқыртыстан болғаш, баллап далық. Бу якларда умарташылык белән шөгыльләнүчеләр бик күп. Кыскасы, буыннан буынга күчеп бара һәм күп осталыкны таләп итә торган хезмәт янында туктап алык. Умартага безнең 100 депутат, 100 шамасы безнең. Шуны арттырып бер комитет шул шамасы безнең. Умартаны мин күптәннән инде бер үзем белгән әмер әйтә янында башлаган шул килеш. Мин әйтә башлаганы 49-нчы елны әле. Бер күчтән киткән инде шул килеш. Шуны жаңадан әкренеп күчитә башлап, менә мимитинде шу иш әйттем менә хәзер шу барабыз инде. Файдасын күрәбез умартаны. Умарта кыртлары менә әлеге чәчәкләрдән бал җыя алмый алуын. Тик алар безнең күз күркә, балалар өчен дә кызыклы кәсеп. Капрон, синтепон һәм фантазия шу уенчыклар килеп чыга инде. Менә балаларыгызга да өйрәтәсезме? Балалар да ярдәм итәләр алар миңа. Қойсы бір ұншықыны біргәләшіп ішілейбіз. Ну, мұна көбірәгін мұнандайлар, шиені күсіне қоя тұрған ұншықылар көбірәк ұясыйым. Шешкелер. Нәнді құшақларына. Құшақларына. Құшақ. Бір түрлі ұншық бір қошанда келіп шықмай. Хәр бірсі өзінің биті өзінің характері шыға. Бұл құяш үйде өліп қойсаң шол тазалық, байлық, яқтылы китрәйінді. Білара әйтуінші, мұна үйігізді шындай мұллық, сафлық, маторлық болсын. Нәк шушындай сары қияштай. Әмін шылай болсын. Қолдағы қияшыны яратып, хавадағысына сүйініп, түмәнәк ауылы бұйлап саяхатыбызны дәуам етәбіз. Күн аяз, рәхәт. Қызудан әзгіне қошып, күл бұйына түшесі келі. Әнәтігі отлар кебек. Әйе, нишігінді татар ауылында отларға иқтивар етмеші қаласың. Отлар қойта. Бұ көрінішке сөзсізгіне сұқланы ғалі. Түмәнәк ауылында әлігіліктен отлар тұтқанлар. Бұ яқлар қымыз біледі дон қозанған бітәлі. Бұ біздің отлар русский тяжеловоз деген породадан сүтлі, самы сүтлі отлар енді. Бүгінгі күнде 30 отымыз өзіміздің бар. Но бұлай нәсілден 60-лап отларым общий. Келешекте шол 100-ден арттырған енді алла берсе, 100-ден, 120-ден арттырып, отлыдан әйбәт кенә болышырға енді. Хәтердә қалырдай күркем ұшырашулар болды бұл күнне. Біздің генә түгел, Түмәнәккә қайтқан һәр кемнең. Күш, дәрт, тағын бик күп матур сыйфатларға бай ауыл халқы туған жерлеріне болған мәхәббәтләрен безгә дә татырға мөмкинлек бирде. Уйландық, тәсирләндік, яраттық. Рәхмәт сиңа халқым.